Хәерле кич, яңа елның яңа эш атнасын башлап җибәрдек. 2024 елның беренче туры эфирын гаилә темасына багышларга булдык. Һәм юкка түгел, чөнки агымдагы ел илебездә гаилә елы дип игълан ителде. Җәмгыятьнең иң кирәкле булган күзәнәге гаилә ныклыгы һәм кыйммәтләре турында сөйләшергә җыелдык. Студиябезгә кунаклар белән исәннәрмесез, яңа еллар белән барыгызында. Сөйләшәбез шуннан да бик тә җитди кирәкле темага. Һәм шуннан да ниһаять шуннан да елның да иң кирәкле вакытында кирәклесе игълан ителде кебек. Раил, менә бу ел нәрсә белән аерылып торачак соң калганнардан? Гаилә бит инде ул ел дип игълан итүгә карамый, ул һәрвакыт бар. Ләкин ничек, нинди якка үзгәрешәк ел? Нинди Мен баштан бер фикерне әйтеп китәсем килә, үзем укытучы буларак инде менә безнең үткән ел бит укытучылар һәм остазлар елы. Менә без мәктәпләрдә безнең балаларыбызга биргән кыйммәтләрне укытучылар, остазлар аша быел 2024 елда гаилә елында инде өйләребездә әби-бабалар аша, әти-әниләр аша безнең менә теге балаларыбызга шушы кыйммәтләрне җиткерүне дәвам итәргә тиеш. Бу юкка гына менә гаилә елы дип билгеләнмәде быел, чөнки менә бу ике төшенчә узган ел остазлар елы һәм гаилә елы. Булар менә кешенең гомерендәге кичкенәдән алып картайгачыңа кадәр ике зур төшенчә. Иң беренчесе инде ул гаилә. Без гаиләдә матур гына тәрбияләнәбез. Икенчесе ансы инде мәктәпкә кергәч бала остазлар аша тәрбияләнә. Үзенчәлеккә килгәндә монда дөрес менә шуны әйтмәкчием. Ике туган йорт. Үзенчәлеккә килгәндә монда инде менә безнең хәзер мәктәпләргә бик күп мәгълүмат чараларыннан да, әти-әниләр ягыннан да теге карап торалар. Гаилә ничектер алдагы елларда кырыгыдарак калды шикелле. Гаилә тәрбиясе дип әйтәм, милли тәрбия, дини тәрбия. Менә шушы милли дини тәрбияне без гаиләдә бирергә тиешбез. Шуңа күрә дә инде менә айрым үзенчәлеге шунда. Һәм тагын бер иң кирәкле үзенчәлек ул әйтелде. Менә Россиядә гаилә елы дип билгеләнсә, Татарстанда ул әзрәк аерылып тора. Аны бәлки ишетеп беләсездер, ул инде гаилә һәм хәләл яшәү рәвеше елы дип билгеләнде. Моны мөфти билгеләде. Безнең муллаларыбыз моның белән бик дөрес дип таптылар. Шуңа күрә бездә менә шулай аталачак ул. Сез, Миләүшә ханым, бу елда нәрсәләр көтәсез? Татар конгрессы кысаларында гаилә фонды эшләп килә. Менә гаилә фондының җитәкчесе буларак. Гаилә фондының җитәкчесе буларак ул безнең иҗтимагый оешма инде, үзегез беләсез, бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты каршында оешкан, Мәскәүдә юстиция министрлыгында 2006 елда теркәлгән. Шуннан бирле эш бара. Татар гаиләсе дигән сүз һәрвакыт колакта яңгырап тора. Ул шулай булырга да тиеш. Татар гаиләсе дигән сүз ул татарның бөтен тормышын үзенә ала. Яшәүе, ашавы, менә хәләл ризыклар турында, кием салымы, гореф-гадәтләре, кешеләр арасындагы мөнәсәбәтләр. Менә шушы матур, безнең бит инде шул кадәр матур гореф-гадәтләребез бар. Шушы гореф-гадәтләребезне саклау йөзеннән, шушы гореф-гадәтләребезне яңадан да менә торгызу йөзеннән әзрәк югалыбрак торган вакытта без Татарстан республикасында да, үзебезнең республикабызда да һәрбер районда татар гаиләсенең бүлекләрен ачтык. Анда шундый булган тырыш, матур үрнәк кешеләр ул оешманың җитәкчесе булдылар. Менә без инде алар белән яңа ел алдыннан очраштык. 2024 елга планнарыбыз да бар. Һәм менә планнарга килгәндә, бу бары тик чаралар белән ничектер менә шикләнеп калмас микән? Инде ярдәм итүдә, гаиләләргә ярдәм итүдә булыр микән бу елны? Әлбәттә, чаралар белән генә шикләнеп калмый. Гаиләләргә безнең республикабызда һәр вакыт ярдәм күрсәтелә. Һәр аның өчен анда безнең дәүләт оешмаларыбыз бар. Алар бер гаилә дә безнең корыйда калмый. Бер гаилә дә безнең менә ничек дип әйтим, һәрбер гаиләне дәүләтебез карап тора. Менә материал яктан гына түгел, менә мораль яктан. Аннан соң менә шушындый матурлык буенча, бер-береңә мөнәсәбәт буенча, байлык белән генә булмый бит. Кешегә менә гаиләләребезгә әти-әниләрнең матурлыгын күрсәтү, әби-бабаларның, балаларның бер-берсенә булган мөнәсәбәтләре, туганнар арасындагы мөнәсәбәтләр, менә шушыларны һәрберсен үрнәк итеп күрсәтеп, матур итеп
эшләргә тырышабыз. Парконатлар тапшыруы белән эшлибез бергә. Әниемнең җылы кочагы тапшыруы белән эшлибез. Менә монда Лилия ханым үзе дә монда. Бик шундый бергә эшлибез. Бөтен министрлыклар белән дә эшлибез. Кеше бер үзе генә эш эшли алмый. Кем бергәләп күмәк эшләгән вакытта гына татар гаиләсе бар, татар гаиләсе һәр вакыт булачак дигән девиз белән яшибез. Менә сездә бит, Лилия ханым, ялгышмасам, 2 ел элек минем гаиләм дип аталган шундый оештырып җибәрдегез. Нинди оешма ул, нәрсәләрне үз эченә ала? Нәрсә дип булдырылды? Чыннан да пандемиядан соң менә без шушы минем гаиләм, моя семья, минем гаиләм дигән автоном, коммерцияле булмаган автоном оешманы оештырып җибәрдек инде. Ниндидер масштаблы, ниндидер проектка тотынсаң, һәр вакыт синең оешмаң булырга тиеш. Үзлегеңнән генә каядыр барып нәрсәдер эшләп булмый. Шуңа күрә ниндидер грантлар там дисәң инде, әйтәмиш, күләме ягыннан зур масштабны алырга теләсәң, инде әлбәттә син урысча әйткәндә серьезный оешма булырга тиешсең. Шуңа без инде алдан күреп, гаиләнең, менә шушлай гаилә елның да булачагына иманым камил иде. Чөнки гаилә ул кичкенә генә бер дәүләт, безнең тормышыбыз һәм гомумән менә бүгенге көндәге сәясәт һәм бөтен дөнья менә шушы гаиләнең ныклылыгы була икән, илдә дә тәртип һәр вакыт булачак. Шуңа күрә иң беренче чиратта без һәрберебез гаиләдән башларга тиеш. Сезнең оешма менә бу гаиләләргә нинди проектлар аша йогынты ясый дип әйтәгәйме? Һәм бу нинди максатлар куясың? Менә без иң беренче әйтик, без күбрәк фильмнар төшерәбез, очерклар, тапшырулар эшлибез име. Әлегә безнең юнәлешебез шундыйрак. Мәсәлән, без иң беренче яңа ел алдыннан, яңа елда минем гаиләм дигән, менә безнең ТНВ белән берлектә төшердек иҗади гаиләләрне барлап, алар безнең 20-дән артык, 25-26 гаилә иде. Балалары белән яңа ел алдыннан нинди традициялар, нинди рәвешләр каршы алалар, кемнәр нәрсә белән шөгыльләнә, ничек балаларына моны аңлаталар. Менә шушларны җыр белән бәйләп, матур итеп без аларны төшердек, һәм халыкка тәкъдим иттек. Халык менә моны карап, менә бу гаиләләрне үзләренә үрнәк итеп алып, шуннан да асыл гаилә кыйммәтләрен үзләрендә булдыру өстендә тырышырга тиешләр дигән максат куела инде. Әлбәттә, ниндидер проблемаларны решать итү дәрәҗәсенә әле без барып җитмәдек, чөнки аның өчен безнең сүзебез дә үтемле булырга тиеш. Икенчедән, финанс дәрәҗәсе дә булырга тиеш. Кешенең бүгенге көндә нинди генә проблемага барып ябышсаң да, аның беренче чиратта финанс ягына килеп төртелә. Шуңа күрә, әгәр син аңа ныклап ярдәм итәм дисәң, син аңа финанс яктан ярдәм итәргә тиешсең. Инде ниндидер сүзебез үтә, мәсәлән, без үзебезнең тапшыруларда инде аларны ачырга тырышабыз, күрсәтергә тырышабыз. Безнең яктан да ниндидер аларга ярдәм булсын дип әйтәсез. Менә үзегез әйтмешләй, үрнәк гаиләләрне, үрнәк һәм киләчәк буынга төшереп, менә шушы дәврдә яшәгән кешеләрне, яшәгән әниләрне, гаиләләрне күрсәтеп калдырасыбыз килә. Тарихка кертеп калдыру нисбәтеннән дә башкарыла. Менә гаилә кыйммәтләре шуннан да алар бит киң. Менә үрнәк яктан күрсәтергә була. Бар проблема ягы, Бунлар кыйммәте, ата-анага мөнәсәбәт. Равил ханым, сездән сорыйсы килә. Менә бу елда кайсы өлкәсенә, менә шушы гаилә кыйммәтләренең кайсы өлкәсенә күбрәк игътибар юнәтергә кирәк? Минем уемча, менә Лилия ханым әйтеп китте, гаилә кичкенә генә дәүләт бит инде ул. Аның үзенең президенты, аның үзенең финансисты, бөтенесе шунда, финанс министры барсы, шунда шулай бетәйме. Менә мине иң бер мәсьәлә. Менә туганнар арасында мөгамәлә икенчегә әйләнде. Хәзер бит менә әти-әнинең байлыгын бүлеп, менә ни кайсы гына гаиләгә кагылма, судка бирешеп, бик күңелсез хәл бит инде. Менә шуны менә халык, менә туганнар ишетсеннәр иде дә, һәм менә бу хәлне туктатсыннар иде. Мәсәлән, гаиләдә бит инде, менә минем үземнең 7 онык. Менә минем 7 онык. Мин аларга әйтәм, менә сез үсәсез. Кайсыгызга 22 яшь булды, кайсына күпме? Мин әйтәм, кайсыгыз булса да өскә менеп китә икән, күтәрелеп китә икән. Кайсы булса да, бәлки кемнең дә булса ашарга ипи дә булмас. Сез булышыгыз бер-берегезгә. Менә шунда гына ул гаилә була. Менә мин шуңа бик игътибар итәр идем. Мин үземнең китапларымда да менә шуны әсәрләремдә, менә минем Карчымыр хатирәсе әсәре, ул безнең гаиләнең, мин аны гаилә дип әйтәм, без барыбыз да гаилә. Без шул
bir ağaçның төбенә мин шымырт ağaçын куйдым бит, әймен әйтеп. Шуның төбеннән чыккан без барыбыз да шуннан үсеп чыккан буын булып. Менә ул мәсьәләгә мин бик үзем инде ул мәсьәләне карап инде, мин әйтәм, менә шулай дус булып яшәсәгә дип. Менә 120 еллык менә минем шул гаиләмнең тарихы шунда минем сурәтләнде. Менә бу әсәрне искә алсак, буыннар чылбыры турында сүз бара бит инде. Бүгенге көндә буыннар чылбыры ул ни дәрәҗәдә шундый нык дип әйтимсең, ул өзелмәгәнме? Чөнки хәзер без әби-бабайлар белән яшәмибез. Күп очракта әле теге читтәрәк торырга тырышабыз. Эш туганыңны да кем икән белмәскә мөмкин. Ике туган турында әйтмәдем. Менә быел ничек үзгәртеп була? Шул әсәрләр ашамы, пропаганда нәрсә? Менә мин аны һич аңлый алмыйм бит. Бит. Менә бит инде 3 туган, 2 туган дибез бит индеме? Безнең нәселдә ул юк. Менә ул нәселнең башыннан тотынсын микән соң инде ул. Мин хәзер һич аңлый алмыйм, менә ничек инде туган белән шулай шундый мөгамәләдә булырга мөмкин. Шуңа аны мин үзгәртүне дә, мәсәлән, китаплар аша, телевидение аша. Менә шуны без хәзер халыкка җиткә алсак, әйме, бәлки менә туктатып булмас микән дигән уйдам мин. Менә Раилның әйткән сүзендә мин күрәм яктылык дип әйтик, әйме, безнең Татарстанда бит гаилә генә түгел, һәм хәләл яшәү рәвеше. Менә әгәр дә күзәтү ясасак, шуннан да Кавказ халкында, шулай ук ислам культурасы ныграк булган халыкларда туганлык җипләре ныграк. Һәм әлбәттә Татарстанда бер караганда мөселман нар күп яшәүче регион буларак бездә дә буларак тиеш, ләкин татарлар арасында кызганыч бүгенге көндә менә шу буыннар, чылбыры өзелә бара. Менә ислам аркылы, хәләллек аркылы кирсәк, менә тагын бер үрнәк. Чөнки исламның төп баганасының берсе ул да булса туганлык җипләре, шунлык итеп тору. Менә монда да күрәм мин берникадәр шуннан да зур файда. Әби бабаны Фикер алышыны без рекламадан соң дәвам итәрбез, гафу итәрсез. 2024 ел Рәсәйдә гаилә елы, Татарстанда гаилә һәм хәләл яшәү рәвеше елы дип игълан ителде. Һәм менә шуннан безнең татар гаиләсенә әйләнеп кайтканда бик күркәм бер теманы күтәреп алдык. Без ул да булса буыннар чылбыры, туганлык. Рәүлә ханым, сезнең бер фикерегез калды бугай. Әйе. Менә минем әйтәсем килә, чөнки безнең хәзер түр башында балаларыбыз, анакларыбыз, әйме? Менә минем әйтәсем килә шушы түр башында безнең әби бабабыз һәм әти әниебез булса, без менә шуларны шулай хөрмәт итсәк, әйме? Соңыннан безнең балаларыбызга да шундый хөрмәт киләчәк дип әйтәсем килә минем. Менә шулай. Мине бик бер шик. Безнең үрнәк гаиләләрне күрсәтүче менә тапшыруларыбыз да бар, иҗтимагый фондларыбыз да бар. Шулай ук бик матур бәйгеләребез дә бар. Алар арасында Нечкәбил бәйгесе һәм 2023 елның гран-приясе бүген бездә кунакта. Зилә ханым, исәнмесез? Зилә ханымга карап, аның 4 баласы барлыгына ышанмыйсың. Әмма аның 4 баласы бар. Менә сез бәйгедә үзегезне ничек күрсәтергә тырыштыгыз һәм гомумән үрнәк гаилә дигәндә менә сезнең күз алдыгызга нинди гаилә килә? Чөнки һәр чорга үз ниндер бер төрле караш бар, мәсәлән, гаиләгә. Безнең әти-әниләр гаиләгә бер төрле караган, анда тишен кысып булса да яшәгәннәр, хәзер инде берәр сәбәп, вакыйк сәбәп аркасында да чыгып китергә мөмкиннәр, яшьләр аерылырга мөмкин. Менә бүген гаиләгә караш ниндирәк икән? Biz инде Нечкәбил конкурсында күрсәтергә теләгән идек, яңа яшь гаиләләр корганда курыкмасыннар бала табырга дип. Чөнки һәрбер бала ул авырлык кына түгел, һәрбер бала үзенең ризыгы белән туа. Һәрбер бала нәрсәдер яңаны алып килә бу дөньяга, безнең гаиләгә. Без беренче вакытта шуны күрсәттек. Безнең бит инде һәрбер бала белән безнең гаиләгә ниндидер бер бизнес проект туры килде. Бала туган сайын безнең яңа эшләр ачылды. Бала ул авырлык китермәде безгә, вдохновение гына булып торды. Онытканмын бит әйтергә, әле ул 4 бала булудан тыш эшмәкәр, психологка да укый хәзер вакыт таба. Кыскасы бөтен эшкә булуында хәзер шик калмады да инде. Бөтен эшкә әйе. Шуннан менә модель буларак. Модель түгел ул? Юк, гомумән әйтәм, гаилә моделе буларак, хатын-кыз гаиләдә ул шуннан да менә барысына өлгергә тиешме? Чөнки ике төрле бар, әйме, консерватив модель, традицион модель. Хатын-кыз күбрәк гаилә өчен, ул балалар өчен үзен сарыф итә дип әйтгәндәме, багышлый. Сезнеңчә менә бүгенге көндә
Әйдәгез башта хатын кызлардан башлыйк, андан соң иратларга күчербез. Минемчә, иң беренче сер ул ныклы гаиләдә һәрбер кешенең үз урында булуы. Хатын-кыз урында булырга тиеш, ир-ат урында булырга тиеш. Ир-ат отвечает бит инде за добычу мамонта, әйме. Ләкин сез дә бит эшкә керсез. Ул бит минем хобби гына. Демәк, гомумән алганда, сез вакытыгызны бүлеп караганда, барыбер дә гаиләгә күбрәк... Минем беренче алдан 4 балам. Ирем, 4 балам, аннары гына минем вакыт калса, минем хобби. Барыбер развитие дигән әйбер кирәк бит инде ул хатын-кызга да, үзенә дә кызык булырга, иренә дә кызык булырга, балалар белән бер арада йөрергә шундаймы? Барыбер әзгенә бит инде балалар аннары бездән алда китәргә тиеш. Без аны аңлар өчен, менә мен әйтәм, безнең бит инде аннары 4 бала булгач, алар үсә башлагач, өйдә 4 подросток була, әйме? Мин бит аларны аңларга тиеш, аларга ниндер көч биреп торырга тиеш. Шуңа психологка укырга киттем. Шул яктан кирип, балаларга ниндер менә терәк булып торырга дип. Менә Рауля ханым бик дөрес сүзләр әйтә башлады. Имә безнең хәзер балаларыбыз табының иң түрендә, иң яхшысы аларга, bütün акчаларыбызны да жәлләмибез. Имә безнең заманда икенче иде караш. Менә шуннан да хәзер артык иркә балалар үстермибезме? Артык иркә кызлар, артык иркә егетләр. Менә аларның да бит әле кияү, килен буласы көннәре алда. Алар аннары ничек гаилә корырлар микән? Ничек бер-берсен аңларга тырышырлар икән? Менә аны тәрбияләгәндә, үстергәндә моның турында уйланырга кирәк микән? Әйе, кирәк. Ну, минем бу турыда икеләнәм немножко, потому что менә безне тәрбияләгәндә, безнең әтиәне тәрбияләгәндә, менә берәрсе килсә, без өстәл янына утыра да алмыйдык. Зурлары үзләре, балалар үзләре, менә якынлашу нокталары әз иде. Сами по себе. Хәзер без балаларны барыбер взаимодействуем. Үзебезгә күрсәтәбез, ничек аралашырга кирәк. Пример күрсәтәбез, әйме? Шуңа монда аларны өстәл турына утыртып, алар янында шауып йөрмәсәң, в принципе ничего такого нет. Карагыз, менә шушы сез әйтәсез, без үстек, әлбәттә, безнең әтиәни белән аңа кадәр аралар гел-гел тоташып тормагандыр, үзегез әйтмешли, ләкин аңа карап әтиәнигә хөрмәт безнең аннан кимемәде. Ә менә табын түренә утырткан, барысын да әзерләп, барысын да биргән бала ахыр чиктә ата-ана кыйммәтендә аңламаган кебек килеп чыкты. Менә безнең тагын 4 бала анасы бар, Лилия ханым. Сезгә булсын әле бу сорау. Беләсезме, без табының түренә бик утыртмыйбыз дип әйтәсем килә. Бу образлыгын әйткәндә, балага игътибар бик күп бүгенге көндә. Баланы инде эфеф итеп кенә йөртәбез. Шулай. Ансы ничектер менә бу дөньяның замана шаукымы инде бу. Замана шаукымы. Син үзеңнекен генә аерып барыбер ничектер аны башкача төрле әйтә алмыйсың бит инде. Әмма ләкин һәрбер гаиләнең үзенең кыйммәтләре бар. Алар шул кыйммәтләр аша барыбер гаиләне саклап калу һәм менә шушы буыннан буынга бирелә торган әйтик шул кыйммәтләрне алар җиткерәчәкләр. Мин барыбер алар бүген аңламаса да аларның колакларына керә. Чөнки менә мин әйткәнчә менә монда безнең тамашачылар, безнең кунакларыбыз ашаймы? Әтинең әбекәйләрнең сүзләре белән мин бүген яшим. Миңа ул бүген килеп җитеп бара. Аларга да сиңәр Алла бирсә. Алар да шушы сүзләрне исләрендә калдырырлар һәм матур яшәләр дигән өметтә калам. Өмет белән калыйк инде алайса. Яхшы, менә хәзер кешенең дә гаиләдәге кайбер кыйммәтләрен алышуын күзәтәбез дидек, әйме? Балаларга игътибар күп һәм икенче тема кузгала башлады безнең ир-атларга. Һәрбер кешенең үз урыны булырга тиеш дидегез сез. Ир-ат буларак, монда инде күп хатын-кыз арасында бөтен өмет белән сине күзләренә карап баглап, бүгенге көндә менә шушы векторында күчү сизелә түгелме? Ир-ат шуннан да гаиләдә үзенең тиешле урынын дип әйтмим инде, әйме, ләкин хатын-кыз тарафыннан лаеклы карашын тоя аламы бүгенге гаиләдә? Һәм шуның аркасында килеп чыкмасын күп менә аерылышулар. Хатын-кызның шуннан да дилбегәне кулына аласы килүе. Һәм ир-ат шуннан да үзен ир-ат итеп хис итмәүдә. Монда дөресен әйткәндә, әзрәк ничектер диннән айрылу сәбәпле булган хәл бу. Әгәр дини тәрбия, милли тәрбия булса, әлбәттә инде гаиләдәге ир-ат кеше ул инде хатынына әйтер: "Син гаилә учагын саклаучы, эшләргә кирәк, үзеңә карап, акча өчен түгел." Менә шушы яктан килгәндә инде, кыйммәтләргә килгәндә менә әйттек бит, балага мөнәсәбәт артты дип, әйме? Монда
Моның аңлату ягы бар. Беренчесе, элек менә гаиләләрдә минем әбинең 9 баласы бар иде. Димәк, әти-әнинең мәхәббәте 9 балага бүленә иде. Хәзерге вакытта гаиләдә 1 бала, 2 бала. Димәк, әти-әнинең мәхәббәте ничек? 1 балага бүленә. Шуңа күрә дә инде менә балага кара мөнәсәбәт. Һәм менә сез бик зур сорауны ниттегез. Мин аның турында әйтмәкчiyim. Зур проблема хәзерге вакытта бар. Ни өчен Россия күләмендә гаилә елы итеп билгеләнде? Аерылулар саны күп. Менә гаиләгә керүгә караганда хәзерге вакытта статистика буенча аерылучылар саны күп. Менә шуңа күрә дә инде гаилә елында менә иң беренче чиратта менә шуңа мөнәсәбәт булачак. Аерылуларны саклап калырга, аерылулар кимрәк булсын өчен гаиләләрне саклап калу үстендә быел эш күп алып барылачак. Ел игълан итеп кенә ниндидер чаралар оештырып кына моны хәл итеп сөйләшергә кирәк, аңлашырга кирәк, аңлата белергә кирәк. Раил әфәнде, беләсезме, шуның катлык кәмит вакыйгалар булып тора име? Мәсәлән, мин беләм, берничә ел элек хәтта районда яшәүчеләр, анда мәдәни чаралар, мәдәни отдел бар бит, мәсәлән, Уршада да бар. Шуның җитәкчесе аерылырга теләүче гаиләләргә барып, алар белән сөйләшү үткәреп, ничектер саклап калырга тырышкан, чөнки саклап калмасалар, аерылсалар, аларга менә указка белән шулай күрсәткәннәр. Авылларда, районнарда, Луиза, хәзердә бар, анда сөйләшүләр, соцэшчеләр бар, алар белән сөйләшәләр, аңлашырга тырышалар. Менә бу кирәкме? Аерылышырга килгәч тә алар белән сөйләшәләр. Күп вакытта әлбәттә проценты бик аз аның, ләкин сакланып кала гаиләләр. Бу инде районнарда, шәһәрләрдә моның белән авыррак әзрәк. Әлеге дә баягы мин шул ук дин вәкилләрен дә мисал итеп китерә алам, әйме? Кызганыч аларга бик күп мөрәҗәгать итмиләр, ләкин мин белән бик күп очракларны таныш хәзрәтләрем бар, киләләр проблемалар белән. Һәм шунында авторитетлы, белемле мулла саклап калган гаиләләр бар. Чөнки хатын-кызга аңлата, читтән караш буларак, нинди булырга тиеш иратның роле, һәм нинди булырга тиеш хатын-кызның роле. Шуннан чыгып кына сакланып калган гаиләләр бар. Мин бер генә бер истәп китәсем килә. Миңа калса, менә дөнья үзгәрү белән, белем үзгәрү белән, моны балаларга яшүсмер вакытта аны кертергә кирәк. Аны кияүгә чыккач кына, өйләнешкәч кенә бу проблема килеп тугач кына. Шулай, бәләкәй чактан әле ул аны үзенең гаиләсендә күрә. Менә сез үстерәсезме соң үзегезнең гаиләгездә? Сезнең, мәсәлән, кызыгыз бар. Менә син булачак килен дип үстерәсезме сез аны? Менә синең ирең булачак, син менә аны тыңларга тиеш, фәлән фәсмәтән. Безнең көнебез шулай башлана, кичебез шулай бетә. Чөнки менә иртә курыкмаска кирәк, иртә кияүгә чыгарга. Иң беренче чиратта, кызым, син әни буласы кеше. Мин һәр вакыт шулай дип әйтәм. 19да кияүгә алам дисәләр, мин бик сөйнеп кияүгә Лилия ханым кебек сөйләүчеләр әниләр бармы икән? Чөнки минем ишеткәнем юк. Минем ишеткәнем бар. Сиңа укырга кирәк, сиңа белем алырга кирәк, сиңа карьера булдырырга кирәк, сиңа да танылган спортчы булырга кирәк. Ничегрәк бүген Раила ханым? Җәмәгать, менә мин әйтәсем килә, бай кияүгә чыгасы килгән кыз баланы име, аны алдагы көндә нәрсә көткәнен аңлатырга кирәк кыз балага. Чөнки безнең бабай, әлеге дә баягы шул Габделхәй бабам хакында әйтәм, ул әйтер иде: "Кызым, тибенгәндә тиңең белә тибешергә кирәк" дип әйтә иде. Шуңа күрә аны синдан бик ни түгел, бик дөрес түгел, бай кияү. Икәү тапкан мал әйбәт. Икәү эшләп тапкан мал әйбәт. Менә ул нигә кыз балагамы, ир кешегәме алдан ук менә туганнан соң, аңлый башлаганнан соң үзең гаиләңдә үзең ничек тотсаң, шулай бит инде. Аны әйтеп кенә түгел, менә ул шул гаиләдә үзең тотканнан ул бала шуны белеп үсәргә тиеш дип аңлыйм мин үзе. Генерал хатыны булу өчен дә әле бик күп. Солдат белән җиргә кирәк. Лейтенант белән җиргә кирәк. Гарнизон саен. Шуны онытмасыннар иде безнең бай кияүгә чыгарга теләүче туташлар. Бүгенге көндә шуннан да бик күп хакларыбызны бик яхшы беләбез. Хатын-кыз үз хакын белә, ир-ат үзенең хакын белә, һәм ахыр чиктә шушы ике хаклылар бәрелешкән вакытта килеп туа низакта инде. Тагын нәрсә, без хатын-кыз бик үзебезнең хагыбызны бик күп белә башладык. Мен шундан чыгам. Рәхмәт. Аңлады телемне. Мин икенче төрле әйткәнем, әле яры сезнең кебек аңлап әйтеп бирүчеләр бар. Инде гаилә елы безгә шуннан да уңай тәэсир итеп, гаиләләребез нык бәхетле булсын. Шундый теләктә саблашабыз. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт.